Hürmetli televizor qarawçılar, tapşırılarыбызны alğa таба дәвам итеп, bu minutlarda biz sizning tabriklәү хатларыннан тизелгән җырлы бүләк дип исемләнгән музыкаль тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Һәм мин кулыма беренче таbriklәү хатын алам. Исәнмесез, хәерле кич. Сезнең эфир аша без бүген иң якын, иң кадерле кешебез, Шәмәрдәндә яшәүче Гыйльфанов Илсур Фәнис улын 60 яшьлек юбилее белән тәбрик итәргә телибез дип башланып китә. Әлеге котлау хаты. Тормыш мизгелләре тиз уза. Кичкенә вакытта тизрәк үсеп, буйга җитәсе, батырлыклар кыласы, бар дөньяны гизәсе килә. Яшең арта барган саен исә тормыш сине үз сынаулары алдында калдыра. Көчле рухлы, кешелекле, сабыр булганнар гына тормышта үз урынын таба. Безнең әтиебез дә әнә шундыйлар рәтеннән. Кызыл Миша авылында дөньяга килгән кичкенә малай бүген инде 60-нчы язын каршылый. Авылда үскән мал җанлы малай мәктәпне тәмамлагач, буа ветеринария техникумына укырга керә. Ләкин бер заман түгел, дисциплиналы, тырыш егетнең милиция формасын киясе килә башлый. Һәм ул үз теләгенә ирешә дә. Шул юнәлештә белем ала, эшкә урнаша. Хукук саклау органнарында эшләгән хезмәт стажы 30 елга җыела аның. Шуның иң күбе Шәмәрдән бистәсендә өлкән участок вәкаләтлесе булып эшләгән еллары. Бистә зур, халкы күп, эш вазифаларын башкарганда төрлесен күрергә туры килә аңа. Көнне генә түгел, төнне дә эшләп үткәргән чаклары була. Әле бит гаиләгә дә вакыт табарга кирәк. Ул һәр эшендә тигезлеккә ирешә. Бүген дә ул безгә кирәк, ул һәр вакыт безгә терәк. Әниебез Дилүсә белән алар 35 ел инде иңне иңгә куеп гомер кичерәләр. Безнең өчен үрнәк гаилә булып торалар. Хукук саклау органы ветераны булса да, әтиебез әле һаман да хезмәттә. Гаиләдә алар оныкларын тәрбияләргә булышучы иң кирәкле өлкәннәребез. 3 оныкта 3 төрле холык, барысында килергә һәм чиләргә кирәк. Рәхмәт сиңа, әтей, безгә кылган изгелекләрең өчен. Сине әле бик күп еллар янәшә бездә күрергә, синең белән шатлык, куанычларыбызны уртаклашырга язсын. Безнең хөрмәтебезне тоеп, сәламәт булып, әни белән тигезлектә озак еллар яшәргә язсын сезгә. Кадерле әтиебез, юбилеяң котлы булсын. Кулыңа гармуныңны алып сыздырып уйнап, моңлы тавышың белән әле озак еллар тирә-юньдәгеләрне шатландырырга язсын. Йөрәгеңнең киңлегенә сыйганбыз барыбыз да. Biz бәхетле синдәй кеше булганга яныбызда. Ярдәм, киңәш кирәк чакта, бар синең төпле сүзең, күрше тирә дус туганга елмаеп тора йөзең. Нык кеше син, борчуда да, сынмыйсың, сыгылмыйсың. Язмыш сынаган чакларда абынып ягылмыйсың. Биргәненә шөкер итеп, яшисең риза булып. Килсен алдагы елларың шатлык, бәхеткә тулып. Бүген синең 60 яшең, син һаман яшь әле, кирәк булып, терәк булып, 100гә кадәр яшь әле. Сине яратып, тормыш иптәшең Дилүсә, улың Илмир, кызың Илмира, киленең Гөльяз, оныкларың Данир, Динә, Усман, бу теләкләргә кода-кодагыйларың да кушыла дип нокта куела. Һәм әлбәттә Саба дулкыннары телерадио компаниясының иҗат төркеме дә сезне ихлас йөрәктән 60 яшьлек юбилеегыз белән тәбрик итә. Ә хәзер якыннарыгыздан музыкаль бүләкне кабул итеп алыгыз. Yazmışыбыз бүләге синәти.
biz bülegi zineti. Gönül üzerinde senin izler, deşe bizi ulu yollarga. Çeşlerime kurav düşken deyip üpkelemeli yıllarga. İyi bizning üzegi sineti, oyle bizning yüregi sineti, var bizning diregi sineti, yazmışı biz bülegi sineti. İyi bizning üzegi sineti, oyle bizning yüregi sineti, var bizning diregi sineti, yazmışı biz bülegi sineti. Şayan babaylarının in şayanı, eybet babaylarının eybeti bülek bulsun. Eli bu jırыбыз, onuklarının sina rahmeti. İyi bizning üzegi sineti, oyle bizning yüregi sineti, var bizning diregi sineti, yazmışı biz bülegi sineti. İyi bizning üzegi sineti, oyle bizning yüregi sineti, var bizning diregi sineti, yazmışı biz bülegi sineti, var bizning diregi sineti, yazmışı biz bülegi sineti. Hürmetli televizor караучылар, Саба дулкыннары телевидениесында җырлы бүләк тапшыруы алга таба дәвам итә. Чираттагы котлауда без Фансаф Нуриевны тәбрикләрбез. Киек авылында туып үскән, бүгенге көндә байлар сабасында яшәүче Нуриев Фансаф Яхья улының 50 яшьлек юбилее. Кадерле кешебезне күркәм юбилее белән тәбрик итәбез дип башлана котлау хаты. Фансаф узак еллар 129 номерлы янгын сүндерү частында эшли. Коллективта аны хөрмәт итәләр. Өйдә дә кадерле ир, яраткан әти ул. Аның кулыннан килмәгән бер эштә юк. Төзүче дә, балта остасы да, бакчачы да ул. Кешеләргә карата игътибарлы, ярдәмгә ашыгучы. Кадерле без, киләчәктә дә күпләргә үрнәк, безгә ныклы терәк булып яшә. Юбилеең котлы һәм мөбарәк булсын. Ел артыннан еллар ага, гомерләр уза икән. Яшь йөрәкле ирләргә дә 50ләр тула икән. 50ләрдә ир егетнең иң җилле чагы була. Йөрәге яшь, күге биек, кесәсе калын була. Шуңа күрә эш почетта урыны түрдә була. Данлауларның иң зурысы ул туган көндә була. Син тормыш баскычлары аша күтәрелеп 50 яшеңне тутырдың. Син далаларның мәгърур лашыны сыман күп нәрсәләрне алдан күрә белүче. Гаиләбез белән бергә ныклы сәламәтлек, узын, тыныч гомер телибез. Шундый изге күңелле, ярдәмчел, юмарт булып кал. Киләчәктә дә сәламәтлек, җан тынычлыгы, тигезлек, яңадан яңа куанычлар, мул тормыш булсын. Әрне сагыш белмә. Балаларның игелекләрен күреп, бергә күңелле итеп яшәргә Ходай насыйп итсен. Гомер юлыбыз пар канатлы үтсен. Өстәлдә сыйлар мулдан булсын. Тормыштагы кылган изгелегең үзеңә зур бәхет булып кайтсын. Бездән теләк һәр чак якты сиңа. Шатлык кына, гел изге, туганнар, дуслар белән гөр килешеп, сау сәламәт яши гомерне. Сине яратып, тормыш иптәшең Лилия, балаларың Рүзәл,
Sümbül, Гадел bu tileklerge әтигәнең барлык туганнар да кушыла дип нокта куела. Biz de sizni Fonsaf Efendi ihlas yürekten tebrik etəbiz. Sağ selamet hem uzun ömürlü bulağız. Barlıq xiyallarınız da şınğa aşsın. Korlar yawa tugan günüde Көңіл кәйім сиңа Kutlarga deyip Canım tenim sina aşkına Gülle gittem sina maturkayım Ol sultonda otkan şeşekler Ol nur sibip yaşa koygu kürme Minnen sina izgi tilekler Gülle gittem sina maturkayım Ol sultonda otkan şeşekler Ol nur sibip yaşa koygu kürme Minnen sina izgi tilekler Surda Sinagına yürün Bulmasınlar yolda kirteler İnge inmettirep Turmuş kütsek Bäxit şatlık nurun siberler Gülle gittem sina maturkayım Ol sultonda otkanı şeşekler Ol nur sibip yaşa koygu kürme Minnen sina izgi tilekler Gülle gittem sina maturkayım Ol sultonda otkan şeşekler Ol nur sibip yaşa koygu kürme Minnen sina izgi tilekler Turmuş yemeligizning Sin bulganıga yoktu günübüz Zoya ütmez tuğan har bir günler Matur bulsa turmuş yolubuz Gülle gittem sina maturkayım Ol sultonda otkanı şeşekler Ol nur sibip yaşa koygu kürme Minnen sina izgi tilekler Gülle gittem sina maturkayım Ol sultonda otkan şeşekler Ol nur sibip yaşa koygu kürme Minnen sina izgi tilekler Ol nur sibip yaşa koygu kürme Minnen sina izgi tilekler
Хөрмәтле телевизор караучылар, Саба Толкыннары телевидениесенең бүгенге көнгә булган тапшырулары шуның белән ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр дип, без сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз, күңелле яллар сезгә.